Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Birinci soru Tatar telin mekteplerde mecburi okutlarga tiyişme ama hukuki zakonlar var mı kanunlar? Бар әлбәттә. Бар Рәсәй конституциясе, бар Татарстан конституциясе, бар законнар, федераль законы. Аннан Конституционный суд аны карар чыгарды, бу дөрес дип, бер тигез урыс һәм татар теле укытырга тиеш. Бу дәүләт тел. Дәүләт тел ул дәүләт булгач, дәүләт теле булгач, ул мәҗбүри. Математика мәҗбүри, физика мәҗбүри. Тел дә шулай. Шул вакытта кемне Россия конституциясе һәм Татарстан конституциясе буларның кайсысында бу конкрет ничек укытылырга тиеш дигән хукукый яктан кануннары юк, ничә дәрес дигән, әллә бармы менә ни дәрәҗәдә укытылырга тиеш? Ул бер тигез дигән. Бар, менә ни Конституционный суд аны нитте карады, ни Рәсәйнеке. Бер тигез. Ул вакыттан соң менә законнарда үзгәрешләр булдымы? Менә бу уку планнарына. Юк, бар закон, менә дәүләт теле укытырга тиеш. Менә без Татарстан, без дәүләт, ул Рәсәй конституция буенча 5нче мадда дәүләт буларак без үзебез аны әйтәбез. Менә шуң хәтлек сәгать рус теле, шуң хәтлек татар теле. Бер тигез. Монсы хукукый ягында, менә сез ничек уйлыйсыз, менә башка яктан караганда, мәсәлән, әхлакый яктан дип әйтик, ничек укытылырга тиеш татар һәм рус телләренә Татарстанда сез үзегез? Шулай дәүләт теле кебек. Бүтән монда бүтәнчә аны карарда, бу карашта булуы мөмкин түгел. Ул бит минем теләк бармы, юкмы, мин әйтә алам, начар укытыламы, артык күпме, әзме. Рус теленә бу кагылмый. Рус телен бөтенсе яхшы беләләр. Татарстанда менә без инде 2нче урында, Мәскәүдән соң. Шулай булгач, бу рус теленә кагылмый. Балалар белергә тиеш. Бу сәяси күзлектән караганда, бу бит татарга хөрмәт дигән сүз. Син аның мәдәниятен беләсең, аның телен беләсең. Сез бер тигез. Халыклар бер тигез. Шуңар таянып безнең стабильлек, безнең киләчәккә без уңай караш, без тыныч яшибез. Минемчә бу бик мөһим. Ул башта ук 90нчы елларда без менә бу килешүгә килдек, һәм аны сакларга кирәк. Һәм менә соңгы еллар без бит карыйбыз, уңышлар бар экономикада. Ул булай гына килеп чыккан нәрсә түгел. Бүтән өлкәләр булдырмый бит аны, без булдырабыз. Башкортстанда әллә ни алга бармый, алар шул ук тел белән буталып беттеләр. Татар теле белән башкорт телен капма-каршы китереп. Бездә уңай. Шуңар безгә аны әлбәттә камилләштерергә кирәк. Сүз дә юк. Мин беренче булып тәнкыйтьли башлаган дәреслекләрне аларны укып булмый. Хәзер менә яңа дәреслекләр. Алар инде җиңел, бүтәнчә язылган. Шуңар безнең тегез алга гына чигенүгә бернинди сәбәп юк. Менә дөньядагы мисаллар, башка республикадагы мисаллар белән ничек күрсәтә, алардан ничек менә Татарстан кебек милли республикаларда, Европада, бүтән Азиядә бәлки бар мисаллар. Анда менә Каталониядә инде хәзер бөтенсе шуң турында сөйлиләр. Анда әлбәттә үз теле һәм испан теле, ике тел. Уэльста, Британия, анда әлбәттә укыйлар үз телендә, гельский тел, Шотландиядә үз телен кертәләр, аларның ул гел беткән иде. Ирландиядә 2% кына сөйләшәдер ул телдә, хәзер кертәләр. Ул менә бу глобализация диләр инде, бөтенсе инглиз теленә күчәләр. Аның кире ягы да бар. Күп кенә халыклар инглиз телен өйрәнеп, үз телен искә төшереп кайтаралар. Ул бик көчле хәзер. Фландриядә, Бельгиядә, бүтән регионнар, бөтенсе хәзер искә төшерә,
Борынгы инде үлеп беткән телләрне кайтаралар. Татар Рәсәйдә дә шул булачак. Бу нәрсә белән бәйле? Менә шундый караш бар бит, хәтта татар ата-аналарында да менә бер телне белсен, безгә нәрсәгә кирәк, безнең өчен кирәк түгел дигән шундый караш бар. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә дөнья мисаллары нәрсәне күрсәтә? Ни өчен кирәк бу мәсәлән шул ук каталаннарга? Ну, ул бит каядыр менә бар теге мискенлек. Мискенлек, менә урысча белсә иде, яхшырак байыр иде, я алга теге дәүләттән ниндидер послар утырыр иде, шундый зур кеше булыр иде дип бар ул андый. Ну, син үз халкыңны, үз милләтеңне хөрмәт итмәсәң, син алга әллә ни бара алмыйсың. Ә менә алга бара торган халыклар, алар тарихны да белергә тырышалар, телне дә белергә тырышалар, гореф-гадәтләрен дә сакларга тырышалар. Ул бар. Ну, бездә әле мискенлек калган татарда. Әле без аны узып бетмәдек, кызганычка каршы. Бездә әле киләчәктә шул ук Шотландия, Каталония кебек акылга утырбыз. Бу нәрсә белән бәйле икән менә шундый теге мискенлекнең сәбәбе? Ну, дәүләт кысты. Ул булды. Советныкы патша заманында да булды инде ул. Аны без беләбез. Мәсәлән, университетлар ача алмадык татар телендә. Инде совет чорында аңлашыла Сталинның сәясәте, Брежнев вакытында да инде теге милләтләр бетә дип коммунизмда шулай дип сөйләделәр. Шуңар инде күп кенә балалар инде без авылда яшәсәк тә балалар инде рәхәтне күрсен дип урысча укыттылар. Аннан укырга да кая укырга. Мәсәлән, аның сыйфат дигән нәрсәсе бар иде. Менә минем кыз турында инде искә төшерсәң, без татар мәктәбенә биргә тырышкан идек. Анда сыйфаты юк. Татар телен без өйдә дә бик яхшы гына өйрәттек, гел сөйләштек. Безнең әти белән дә, әни белән дә фақат мин сөйләшәдем татарча гына. Шуңар өйрәнгәч инде карыйсың теге кайсы сыйфатлырак мәктәп, кайсы сыйфатлырак университет дип сөйлисең. Шулалар бөтенесе урысча иде. Шуның белән бәйле. Аның бүтән сәбәбе юк. Менә кешеләр дә шулай уйлыйлар, менә сез әйттегез, шундый караш та бар. Мәсәлән, әйтәләр, безнең анда хәтта зур теге урында булган кешеләр дә әйтәләр, мәсәлән, мин үзем Балтач районында ишеткән бар. Менә бездә Балтачта татар теле барыбер югалмый, мәктәптә русча гына булырга тиеш дигән шундый караш белән мәктәпләр рус теленә күчерелде. Менә тел мәктәптән югалса, ул нәрсәгә китерергә мөмкин? Ну, телдә бит ул байлык җыелган. Мәсәлән, татар телендә бар шундый сүз, тәртип. Без кайвакыт теге исәнләшкәндә әйтәбез, сорыйбыз, тәртипме? Тәртип. Ул бөтен халыкта да алай түгел. Бездә тәртип менә инде бала чактан мин хәтерлим, әни инде, әти тәртип булырга, дәрәҗә булырга, тәртип булырга тиеш. Я чаманы бел. Чаманы бел. Теге бездә бит менә ниндидер чаманы белмәгән кешен хөрмәт итмиләр. Ул безнең телдә бар. Мәсәлән, үзбәктә тәртип дип сорамыйлар. Алар әйтәр, тынычлыкмы? Аларга менә тәртип, аларда тәртип вакыт белән бәйле түгел ул. Менә тынычлык кирәк. Башкортта кайфың ничек дип сорыйлар инде, Шуңар ул аермасы бар. Шуңар тәртип теге татар турында минем мәсәлән хатын үзбәк инде. Ул әйтә, сез неместән дә әшәкрәк ди, теге немес вакытында килә, сез иртәрәк киләсез ди, теге нинди мәҗлес булсамы, нәрсәме. Бу менә мәсәлән икътисад өчен, дәүләт эше өчен бик мөһим нәрсә. Ул телдә күп нәрсә шул сеңгән. Без аны белеп тә бетермибез, каян килеп чыккан ул, ул телдә бар. Шуңар телне югалту белән ул күп кенә безнең мирас югала. Менә
Әйтәләр бит, без татар телен болай да беләбез. Нәрсәгә мәктәптә кирәк дигән шундый караш бар. Менә ул хәзерге соңгы арада тагын да көчәйде дип әйтергә була. Кайбер ата-аналар тарафыннан. Тик рус мәктәбендә укысын, ә телне өйдә өйрәнер. Ну, аны бит ул мәктәптә урыс теле болай да бар. Аның татар мәктәбе начаррак түгел урыска караганда. Ул мәсәлән Казанда инде менә 90-нчы елларда ул мәктәпләре юк иде. Ә хәзер ана лицейлар менә бездә эшлиләр име, менә дигән. Аннан чыккан балалар тәртипле дә, әдәп бар. Урыс мәктәбендә алай ук түгел. Мәсәлән, татар мәктәбендән милицияга беркемне дә ниткәне юк, теге тартканы. Урыс мәктәпләрендән еш кына була хулиганлар. Әдәп дигән нәрсә бар. Мәсәлән, кайбер республикалар бар, милли республикалар, алар телне өйрәнү мәҗбүри түгел дигән әйберне кертте. Мәсәлән, Удмуртия белән шулар белән чагыштырып карасак, бездә мәҗбүри булды. Менә телгә мөнәсәбәт ул ничек мәктәп нәрсә бирә? Телне өйрәнү ягыннан. Менә шушы республикалар белән чагыштырып. Ну, ул бит инде теге алар 5 классмы, я ул теге предмет кебек кенә керәйме, ансы. Ну, алар эше. Татар бит, татар инде ул аның тарихы бай, имам мирасы бай, дәүләтчелек булган, элек заманнан, аның аңы бүтән. Ну, тегеләр теләми икән ансы аларның эше. Минем эш түгел, минем татар кайгысы бар. Юк, мин шулай әйтәм, менә алар белән чагыштырсак, теге тел мәктәптән китсә, ул нәрсәгә китерә дигән сорау бирмәк. Ну, аннан инде журналист менә ничек, менә сез татар телен рәтләп белмәсәгез, журналист булып эшли алмыйсыз. Китаплар югала, газетлар булай да югала, теге. Шуңар китерә, аннан инде кала бер-ике сүз шул. Ана Мордва күбесе урыслашты. Шул. Халык югала. Менә тарихта шундый мисаллар бар бит инде, кайбер халыклар мәсәлән телләрен югалтканнар, әмма аларның теге исемнәре калган. Ул халыкны шул халык мәккиле дип әйтеп буламы, менә телен югалткан? Була. Ну, кайбер менә яһүдләр. Алар төрле илдә, төрле телдә сөйләшә. Инде аларның идиш дисәң, ул теге күпчелек шул идиштә сөйләшә. Ул немец теленең диалекты. Аны бит немец дип әйтеп булмый яһүдне. Ивритне кайтардылар, ул үлгән тел иде. Аны дәүләт кайтарды. Шуңар Шотландиядә алар инглизчә бөтен сөйләшәдер. Анда 2 авыл гына калган инде, һәр кайтаралар. Аңы саклана бәрбер. Менә татарлар русча сөйләшә торган, мин күп кенә яшьләрне беләм, алар милли җанлы, әле милләтче дисәң дә була, шундый. Ләкин телен югалткан. Улардан кайта ул. Булай, ну, әлбәттә, күп кенә телләр, теге халык аз санлы булса, ул кайвакыт югала, еш кына югала, но татарның бит тарихы бай, мирасы бай. Ул югала торган халык түгел, ул бәрбер кайтара ул телне. Ну, көтәрбез, вакыт җитәр. Менә бу ситуациядә, бүгенге ситуациядә ата-аналарга нәрсә киңәш итеп булыр иде икән, менә өйрәтергә мәҗбүри булса да, балаларга кызык ул. Аны уйларга кирәк. Теге безнең мәгариф министрлыгы, алар тырыша. Фаттахов ул мин беләм тырыша, без дә булышабыз ул яктан. Мультфильмлар күбрәк ниләр кертергә кирәк. Мин мәсәлән үзем менә беләм, минем эштә, мин киңәшче булып эшләдем инде 17 ел, миңа татар теле кимендә 50% татарча без сөйләшәбез. Һәм татарчасыз мин берничек тә эшли алмас идем. Булмас иде, мөмкин түгел. Күз алдына китерә дә алмыйм мин аны. Әлбәттә, документлар күбрәк урысча без яздык. Теге татарча кайбер терминология йомшаграк, теге аңлап булмый. Инглизчә тагы да яхшырак ул, урысчага караганда. Но без документларны урысча язадырык, ләкин шул ук вакытта татарча сөйләшеп урысча язадырык. Но немецләр дә шулай. Алар бавар телендә сөйләшә, документларны Hochdeutsch'та яза, немец әдәби телдә.
Шуңар мин менә кемдер инде дәүләт эшенә бара икән, мин әйтер идем, бер шиксез татар телен белергә кирәк. Кисәтеп әйтер идем. Дәүләткә бара икән. Иктисадка, экономикага зур бизнесмен буларга теләсә, ул да белергә тиеш. Аңар авыр булачак. Инглиз теле кирәк, ансы аңлашыла. Но татар теле дә кирәк. Ул бөтен төрки телләрне аңлар. Сылатыш менән сез бит инде шундый кискен вакытларда да эшләдегез, менә хәзердә дә ниндидер теге җәмгыятьтә радикальләшү күзәтелә бит инде, кемнәрдер теге ниндидер теге өндәмәләр белән дә чыга. Сез нәрсә әйтер идегез, менә бу вазгыятьтә кешеләр үзләрен ничек тотарга тиеш, ниндидер теге зыян да салмас өчен шул вакытта үз өлешен дә кертер өчен. Ну, зыян дигәндә без бит эшләдек авыр чорда, әйме? Хәзер бит инде бу җмах. Акчасы бар, инде структуралар бөтенсе яхшы гына нигезләнгән, анда күпме кеше хәзер эшли. Мин эшләгәндә мин киңәшче берәү идем. Бүген ул эшне алып бара 38 кеше, әйме? Минем секретарша да юк иде, бик зарланып мин йөргән идем, бирмәделәр. Шул без Мәскәүгә йөридек һәр гына түгел, кайвакыт Харатна. Һәм акыртып вазифаларны алып кайтадырык. Авыр чорда. Акча юк, әйме? Татарстан әле аякка басмаган иде. Шуңар ул нәрсәдән куркырга кирәк, мин аңламыйм. Ә инде прокурорлар нитә икән, басым ясый икән, алар бит законга нигезләнергә тиеш. Ә закон ул татар теле яклый. Закон. Рәсәйнеке дә, безнеке дә. Шуңар нәрсәдән куркырга, нәрсәдән шикләнергә мин аңламыйм. Но татар әзгенә йомшады. Ул бик ышана башлады. Аха, безнең җитәкчеләр бар. Алар бөтенсе эшли. Әле татарда шундый бар, теге совет чорыннан калган тиеш. Кирәк тиеш. Менә кем тиеш аны? Менә дәүләт тиеш. Һаман кемдер тиеш. Президент тиеш. Теге менә аларны куйдык біз, алар тиеш. Менә бу кирәк, тегесе тиеш. Бөтен документлар карасагыз, менә татарның теге бөтен дөнья конгрессыны ул татар телендә вообще онытты. Сөйләнә генә үзара. Бер документта чыкмады, съезд узды. Кая ул? Анда да документ язганда кирәк тиеш, кемдер эшләргә тиеш. Ул әйтергә тиеш, үзеннән сорарга, һәрбер татар, менә мин нәрсә тиеш. Ничек мин Татарстанны якларга тиеш. Ничек законнарны, менә күпме вазифалар без алдык, аларны якларга кирәк. Договор аның нәрсәсе бар инде, анда хәзер инде аның кирәге дә бетте. Ну, шуңардан башлана. Миңа да әйттеләр, син араны бозасың Мәскәү белән, нимә һаман сөйләп договор турында. Мен әйтәм, ярый, договор булмаса, аннан соң тел бетә. Аннан соң Татнефть бетә. Аннан республика бетә. Губерна кала. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.